Салават көпірі Тұрақ микрорайонында шираттағы үй туйлары уза. Тұрақ һәм шәһәр мөхите ил күләм проекты буенча Татарстанның 255 гаиләсе яңа фатир ачкычларын алды. Социаль ипотека программасы нигезендә яңа фатирга күченүчеләр арасында бюджет предприятиеләре хезмәткәрләре һәм яшь гаиләләр бар. Хайруллиннар гаиләсе 2 бүлмәле яңа фатирга тулы составта керә. Икенче балалары тугач, тулай тракта аларга кысанга туры килгән. Яңа фатирны бергәләп ничек итеп планлаштыру, кая нинди җиһаз урнаштырасын ачыклыйлар. Тут будет 2 дивана, как раз по 2 розетки. Тут будет стол, как раз, чтобы делать мини-уроки, чтобы играть там в игры. Оландыш Хайруллина тулай тракта узган тормышның артта калуына шатланган. Гомуми сан үзелдән файдаланганнар 18 квадрат метрлы бүлмәдә яшәгәннәр. Яңа фатирда барысы өчен дә уңай шартлар булачак. Көттек зак инде, наконец-то килеп җитте инде безнең дә чират. Вот. Шат инде. Хәзер карыйбыз, нитәбез. Кая ничек урнаштырырга. Бүлмәләр бу бүлмәне иң иркен бүлмәне балаларга дип ниттек инде. Аларның энергиялары күп, җирергә орыннары күп аларга. Шуңа күрә балалар да бик шат. Виктория Батманова да торак шартларын яхшырткан. Кызы Ева белән бергә яңа фатирны гына түгел, ә йорт янындагы балалар мәйданчыгында карадылар. Яшь гаиләләр өчен Салават күпере комплексында барлык шартлар да тудырылган. Балалар бакчалары, мәктәпләр һәм уеннар өчен мәйданчыклар бар. Көтелгән бик теге шундый әйбер инде. Бездә һаман җитеп бетми бит. Квартиралар, ниләр. Ирешкәч бик канагат инде, бик канагат. Субханалла. Аллаһа шөкер. Барлык фатирларда чиста, иркен сантехника, электр плитәләре һәм янгын сигнализациясе датчиклары белән җиһазландырылган. Торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проекты буенча быел республикада барлыгы 130 йорт төзелеп бетәчәк. Татарстанның 5000 гаиләсе яңа фатир алачак. Фанис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.